тапшыруыбызның иң нәни тамашачысын экраннар алдына чакырасым килә. Үзенең гаҗәеп матур беренче юбилеен нәни егет Файзуллин Кирам Ринатович каршылый. Аңа 5 яшь тула. Күркәм юбилее белән әнисе Альбина, әтисе Ринат, абысы Данир, әбисе Илсияр ихластан котлыйлар. Иң акыллы, иң тәүфыклы, иң ягымлы балакайыбызга бүген 5 яшь тула. Әле кичә генә туган идең син бу дөньяга шикелле. Бүген инде үз карашың бар нәрсәгә, үз фикереңне әйтә аласың. Үзебезне үк хәтерләтеп, олыларча кыланып яшисең. Сиңа балакайыбыз карап, шиксез сыкланабыз. Яратуыбызны кайнар кышылар, үбүләр аркылы сиңа җиткерәбез. Бел, гомер барышында нинди генә авырлыклар килмәсен, сине үз итеп, ярдәм итә алырлык кешеләрең бар. Сиңа улыбыз матур балачак, ынтылмаслык яшүсмер еллары, дөрләп янган яшьлек чыры татырга телибез. Картлык көннәреңдә дә әлеге беренче юбилееңне искә алырлык видео язмабыз хатирәләр булып калсын. 5 яшь сиңа Кирамыбыз, асыл егет буласың. Мул көз сентябрь айында бәхеткә син тугансың. Нәселебез дәвамчысы, йөрәгебез даруы, җиңел булсын, матур булсын алга атлап баруы. Таянырлык кешеләрең әтиең һәм әниең, сине үлеп яратабыз абыең һәм әбиең. Матур итеп шыңлап көлеп, җан тындырып җибәрдең. 5 ел элек бу дөньяга бәхетебезгә килдең. Озын булсын, матур үтсен алдагы гомерләрең. Котлы булсын бүген килгән гүзәл туган көннәрең. Кадерле балакай, Кирамчик, без дә якыннарыңның терәкләренә кушылып, сине юбилеең белән котлыйбыз. Бүләккә җыр юллап, аны тыңларга чакырабыз. Син шатлыкның үзе төселе, йөзләреңә кояш сыйган, гомерләрең булсын озын. Улыкаем, улым гынам, улыкаем, улым минем, бәхеткәең булсын димен, якты булыр, барыр юлың, мин ышанам сиңа. Бәхеткәең булсын димен, якты булыр, барыр юлың, мин ышанам сиңа, улым. Бу тормышта ак һәм кара, гел янәшә атлап бара, үз бәхетең үз кулыңда, улыкаем үзең кара. Сүзләремне ишет зинһар, бу йөрәгем мәңге шулай.
Син дип дибәр, син дип